Токио шәһәрендә җәйге Олимпия уеннары тәмамланды. Безнең ил вәкилләре Рио һәм Лондон уңышларын арттырып, барлыгы 71 медаль яулады. Россия спорты үсештәме? Татарстан җиңүгә нинди өлеш кертте? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне барыгыз да белә. Килешмәсәгез кызыл төскә басасыз, килешсәгез яшел төймәгә һәм ак нейтралитет билгесе. Чыннан да Олимпиадага төрлечә караучылар булды. Бер яктан инде без әлемсез һәм гимнсыз чыгыш ясарга ничектер өйрәнеп киләбез буга инде. Һәм бу ниндидер киртәләр һәм каршылыклар тудырмады диярлек. Марат Мансурович, менә чыннан да уңышлы дип бәяләргә буламы әлеге Олимпиаданы гомумән безнең ил өчен? Ну, минемчә Олимпиада безнең ил өчен, безнең спортчылар өчен уңышлы узды дип әйтергә була. Чөнки менә сез әйтеп киткәнчә, медальләр санын караганда, актык олимпиадаларга караганда күбрәк булды. Теге алтыны барып җитмәсә дә, әмма кайбер төрләрдә безнең теге көткән урыннарга лаек булмады спортчылар. Һәм менә актык 2 көннәрне теге художественный гимнастикада анда бигрәк безнең спортчыларга каршы мин уйлаганча теге сөйләшенгән, ниндидер көйләнгән заговор шикелле әйбер булып, безнең спортчыларның бәясен төшереп, аларны беренче урынга керттермәделәр. Менә шундый скандаллар да булды. Бүтән спортчылар белән дә булгалады ул. Башта безнең теге допинг дип тә искә төшереп алдылар. Әмма ләкин нәтиҗәсе менә күрсәтә, безнең спортчылар аларны ничек кысмасалар да, флагларын алсалар да, гимннарын алсалар да, алар барбыр теге дөньяда иң көчле, иң сәләтле спортчылар булып чыкты барбыр. Бәлки киресенчә избатларга тырышалардыр да әле менә бу барлык каршылыкларга басым ясап. Син шулай ук бардың әлеге Олимпия уеннарына. Менә хис кичерешләрең белән бүлешсәң иде. Синең өчен беренче уеннар булды бит бу. Беренче уеннар булды. Менә нәрсә, ниндирәк хисләр белән кайттың? Впечатлениялар бик әйбәт булмады. Чөнки комнатага кергәч, бүлмәгә кергәч, күземә кровать төште. Картоннан ясалган. Беренче сәгать бик истерика дип әйтеп булмасын. Әйе шул. Олимпиага килгән спортсменнарга шундый отношение дип әйтмәсен инде. Спортчылар барысына да әзер булырга тиеш түгелме соң алар? Менә андый шартлар, сез бит инде ярышлар турында күбрәк уйларга тиештер. Әле чыннан да ул бәйлеме алар бер-берсенә? Ник бәйледер инде. Аннары соң гына шул бер сәгатьтән соң гына аңладым инде, кроватлар турында уйларга кирәк түгел дип. Син бит монда медаль яуларга килдең дип. Аннары соң ничектер җыелып инде күз җыйгансыңдыр, тапкансыңдыр. Җыелып, аннары соң аны турында уйламадым да. Менә басым бар идеме? Чөнки күп кенә спортчыларны сез медаль алырга тиеш, сез фаворитлар дип җибәрәләр һәм синең турында да массу күләм мәгълүмат чараларында күп яздылар. Әйе, менә бу безнең төп өметләребезнең берсе. Менә игътибар итәсезме аларны? Укыйсызмы ул яңалыкларны? Әллә күбрәк укымаска тырыштыгызмы? Укыдым. Бик зур влияние булды инде миңа. Чөнки менә в меня очень сильно верят дип. Миннән медаль көтеп калалар дип инде. Бик очень сильно повлияло. Һәм каушатадыр да, бигрәк тә сезнең төрдә бит әле анда җыелырга һәм чыннан да барлык менә бу тышкы факторлардан ничектер читләшергә кирәктер. Һәм әле уңышлары турында аерым һәм киләчәк турында сөйләшербез. Альберт, чыннан да Татарстан спортчыларының уңышларына килгәндә менә бездә нинди эш алып барыла? Нәкъ менә Олимпия уеннарында уңышлы чыгыш ясасыннар өчен. Бу Токио Олимпиадасына килгәндә инде 71 медальнең өлешен керттеләр безнең Татарстан спортчыларда. 3 медаль яулап алдылар инде. Фехтование буенча, йөзү буенча һәм ир-атлар арасында волейбол буенча 20 спортсмен катнашты. Олимпиадага килгәндә һәрбер Олимпиада уеннарына, Олимпия уеннарына, һәрбер төп ярышларга Татарстанның командасы алдан зур вакыт алдан әзерлек башлана. Беренче списоклар, беренче исемлекләр һәрбер Олимпиадага 6 ел алдан әзерләнә. Бу ни өчен эшләнә? Алдан ук спортсменнарны әзерлиләр, спортчыларны.
финанс яктан җибәрәләр ярышларга, халыкара ярышларга, Россия чемпионатларына. Һәм инде аларга хезмәт хакы да түлиләр. Төп спортсменнар, әгәр дә ул Россия командасында беренче составта икән, ул ала хезмәт хакын Россия министрлыгы тарафыннан да. Шуңа күрә бу һәрбер ярышка әзерләнүк алдан ук алып барына, әйбәт алып барына. Һәм конкрет алып баралар, шуннан да алар менә шул олимпиада чыгыш ясау буенча гына түгел, гомумән шартлар тудырырга тырышалар дип аңлыйм. Радик, менә шуннан да ничегрәк бәяләр идең син Татарстан спортчыларының чыгышын, бәлки кемнәрдер белмидер, безнең шуннан да фехтование буенча Марта Мартьянова бердән-бер алтынны алды, шулай күмеш медаль Александр Красныйга һәм безнең 3 волейболчыга бирелде. Менә син тулайым алганда, менә өметләр зурдан иде, шуннан да һәм Татарстан безнең үзенең җиңүләре белән дә ияләндереп бетерде бит инде. Команда чыгышлары булсынмы, ул шәхси ниндер чыгышларымы, һәм шулай ук без инде күпкә өметләнә идек түгелме Татарстан спортчыларына? Күпкә өметләнә идек әле без беренче ратта волейболда шулай ук. Бәрүр алтынга өметләндек бит инде. Нәрсә генә әйтсәләр дә, һәм анда безнең шактый гына уенчыларыбыз да бар. Һәм узган олимпиадаларда ничек чыгыш ясаган идек финалларда. Монда инде тренерга гаеплеме, безнең әлегедә баягы Олегны бәлки булмауда үзенең ролен уйнагандыр. Ләкин волейболдан күбрәк көткән идем мин. Французлар финалда, Франция артык фаворит. Элекке Зенит уенчысы да үзенең эшен керткәндер бу чакта. Әлбәттә. Команда ярышларына килгәндә шул ук Никитадан көткән идек, Шәйхердан, анардан көткән идек, ләкин гомумән алганда суга сикерүдә безнең уңышлар булмады. Нигәдер артык мәш китерлек алдагы олимпиадаларда караганда. Инде кеше саны буенча карасак, шуннан да Татарстан иң алдынгы, иң күп санлы регионнарның берсе иде бу олимпиада. Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан кала, шуннан да монда бик зур эш алып барыла. Кеше саны буенча. 5нче идек? Краснодар өлкәсе бар. Юк, монда зур шәһәрләр инде. Краснодар, шул Москва өлкәсе, Петербург, аннары без. Минем тан менә теге әйтергә буламы? Әлбәттә. Шушы сүзгә кушылып, безнең призерлар әз булса да, аларның бәяләре бик минемчә зур, чөнки менә Красныйда йөзүче, ул безнең егет, Бөгелмәдә туып үскән егет, читтән килгән түгел. Марта Мартьянова да Казан кызы, Казанда туып үскән, әле дә Казанда тора, менә кияүгә чыгып китмәсә генә. Минемчә, менә аларның кыйммәтлеге шунда. Әле Казаннан гына түгел, Зилә мисалында без күреп торабыз. Юк, менә берсе Бөгелмәдән, берсе Казаннан, Зилә менә Собада туып үскән, Собадан китте олимпиадага. Андый мисаллар ил буенча да әз, менә авылдан, авыл районыннан турдан-тура олимпиадага китү. Бу вакытында Колотов Зеленодольскийдан СССР җыелма командасына элеккән шикелле. Шуңа күрә бу минемчә күрсәтә, безнең менә сәләтле яшьләр, сәләтле балалар булуда бөтен республика күләмендә төрле төбәкләрдә һәм анда сәләтле тренерлар, алардан күреп ала. Аларны чакыра. Ана Зилә турында күп яздылар, аның ничек шул ату белән шөгыльләнә башлаганын, теге Красных турында да беләбез, Бөгелмәдә менә. Минемчә шунсы кыйммәтле һәм аларга карап, бүтән хәзер яшьләр, балалар да спорт белән шөгыльләнергә, әти-әниләр дә алар икенче төрлечә караячаклар һәм ортачак аларның саны. Бу төп җиңү шулдыр да әле, бәлки шул ук мәсәлән универсиададан соң безнең спорт секцияларына бермә-бер сан арткан кебек, һәм сез монда тагын бер фикерне әйттегез, менә үзебезнең Татарстаннан булды. Илнар, син шулай инде спорт журналисты буларак та, электән инде спортына кызыксан кеше буларак та, Татарстан бит вакытында нәкъ менә параллель зачет дип әйтәбез инде, үзенә генә калдырды. Һәм бу күпмедер дәрәҗәдә менә хәзер әйтеп буламы, үз уңышларын бирә башлады дип. Моны уңыш белән турыдан-туры бәйләмәсем инде. Бу күрәк принципиаль үзебезнең горурлыкны арттыра торган мәсьәлә. Чөнки читтән чакырып китереп, алар белән дә медаль алырга була. Менә Марат Мансурович әйтә башлаган әйбергә мин өстәп шуны әйтер идем. Шуны безнең әлбәттә менә Мартаны югалту куркынышы бар. Чөнки ишеткәнсез инде Раперда команда ярышларында алтын тоткан кыз озатмам Ярослав егетенә кияүгә чыга, тренер егеткә. Һәм мин белән бу көннәрдә спорт министрлыгы бик җитди сөйләшү алып бара инде. Килен төшерәбез дип әйтәбез. Кияү төшерер өчен, кияүне монда алып кайтып, эшкә урнаштырып. Бу бер
Икенчесен, без менә зенит волейболчыларын әйттек. Шул вакытта менә ике спортчы үзебезнеке дидек, берсе Бөлмәдән, берсе Казаннан. Шул вакытта безнең зенит Казан командасында Марат Мансурович инде ничә еллар буе без әле үзебезнең Татарстаннан бер кешене дә әзерләй алмадык ул составка. Шуңа күрә менә бу моментында истән чыгарып. Эшләргә кирәктер. Менә кадрлар мәсьәләсе дә бик мөһим. Шуннан да безнең Татарстанда белүебезчә бит сезнең югары уку йортында актив рәвештә әлеге кадрларны әзерли. Шуннан да менә бу юнәлештә эш кайчанрак башланды һәм бүген ниндидер нәтиҗәләр турында сөйләшергә буламы Олимпия уеннары мисалында? Ну, бүгенге көндә Идел буе физик тәрбия, спорт һәм туризм университетының 11 чыгарылыш укучысы бу олимпиадада катнашты һәм 3 студенты шулай катнашты. Аларны санап китсәк, ну, Зилә Батыршина, Илнур Закарин, Александр Красных, Анна Егорова, Никита Шлейхер, Ирина Воронкова, Полетаев Виктор, һәм бадминтонистларыбыз Евгения Косецкая һәм Сергей Сирант. Һәм әле академик ишкәк ишу спортында Анастасия Лебедева һәм Кира Евченко да шулай катнашты. Ә инде студентларга калганда 3 студентыбыз ул Анна Чернышова, Григорий Тарасевич һәм Мария Темникова. Ә менә киләсе Олимпия уеннарына без нинди хәлдә киләчәкбез? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру Олимпия уеннарына нәтиҗәләр ясыйбыз. Шунда да төрлечә бәяләргә мөмкин. Бер яктан Россия төрле яклап безнең сәяси ниндидер моментларга да катнаша дип әйттек. Шул ук менә бу физ гимнастика мисалында булсынмы. Андый хәлләр инде электә була иде. Һәм бу менә бу безнең инде хәзер 1 елга сузылган Олимпиада киләсе Олимпиадага тагын да азрак вакыт кала дигән фикергә этәрә. Марат Мансурович, менә шунда бу кыска вакыт аралыгында без хәзер югалтмас өчен менә Илнарда бик дөрес фикер әйтте. Шул ук безнең Олимпия чемпионнарын башка регионнарга җибәрмәс өчен ниндирәк эш алып барыла. Менә хәзер вакыт тагын да әзрәк дибез һәм шул ук элек мәсәлән катнашкан ярый да Зилә әле ул яшь һәм үзенең төрендә әле ул узак шул ук Василий Мосин кебек узак еллар чыгыш ясый ала дип әйтик. Калган спортчылар менә шулай ук безнең алмаш бармы, үсеп киләме? Миңа калса ул эш алып барыла, чөнки менә безнең Россия җыелма командаларында төрле яшькә карап безнең 400-дән артык спортчы бар. Теге яшьләрдән, юниорлардан башлап, балалардан башлап. Алар бу исемлектә инде димәк. Алар исемлектә. Менә шушы Олимпия төрләрен әйтәм мин. Тегеләре бетереп чыгып бара, яшьләр килеп бара. Инде безнең министерствоның спорт комитетларынан районнарда, федерацияларының мақсаты шунда, менә шул балаларны, шул яшьләрне югалтмаска, менә әйткәнчә күзәтеп барырга, аларга шартлар оештырырга, алар шөгыльләнә алсын, аларның теге социаль проблемаларын чишергә, аларның китергә теге берәр сәләтле спортчы буламыз, аны сразу төрле регионнардан чакыра башлыйлар, кызыксындыра башлыйлар. Кызган чакыршы без дә күп андый спортчыларны югалттык инде. Көрәшчеләр дә бар, штангистлар да бар, боксерлар да бар, җиңел атлетика буенча һәм башкалар да. Менә максат аларны югалтмаска, кылдырып монда үстерергә. Аларны үстереп бара алсак, бәлки читтән чакырга да кирәк булмасындар. Үзебезнекеләрне саклый алсак. Менә безнең хәзердәге яшь волейболисткабыз Казанда беренче ел укып, уйнап, ул хәзер йолдыз булды инде, Федоровцева. Һәм Төркиягә китеп барды. Ул Төркиягә китеп барган менә ничек? Монда команданың да әлбәттә гаебе бар. Һәм безнең министрлыкта, федерацияда алар... Демәк, алдан ук моментларны карарга кирәктер, шуннан да алдан ук хәл итәргә. Ул хәзер дөньяда иң сәләтле, иң булган волейболистларның берсе 17 яшькә карамастан. Мәсьәләләр күп инде, менә әйткәнчә, килен кияү төшерү мәсьәләләрендә алдан ук бәлки күрергә кирәктер, менә шартлар тудырып, бездә бит инде эшли беләләр кадрлар белән дә. Зилә, әйе. Безнең җыелма команда барыбер ни әйтсәң дә, теге олы түгел, карт түгел, яшь команда,
дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә менә башта сораштырулар булды бит инде Олимпиада кемнәр катнаша, белүче юк, кызыксынасыңмы, юк, кызыксынмыйлар. Үзем дә карап тордым, бер zaman чыннан да элекке кебек йолдызлар, дөнья күләмендәге йолдызлар юк иде бит инде безнең җыелма команда. Шул Приваловларында Немов, Хоркина, Кабаева кебек шәхесләр. Ягъни бу әле безнең 3 елдан Потенциал зур дигән Потенциал аңлата инде. зур. Диләр, менә шунда да шартлар бармы безнең? Менә сине беләбез, Саба районында шөгыльләнәсең. Барысы да канәгатьләндерәме сине? Менә шунда да бүген чемпион булыр өчен, Олимпия уеннарында җиңү өчен безнең һәр районда шөгыльләнеп була дип әйтә аласыңмы? Әйе. Саба районы бик Раис Нургалевич, безнең яраткан Раис Нургалевич бик күп финансово помогает. Мин Татарстаннан бер кай китәсем килми. Татарстанда калам, Сабага кайтам, тренер булып эшлисем килә. Үземнән спорт түрен развивать, Үстерәсе килә инде. үстерәсе килә. Чөнки бездә Шартлар тудырылган, барысы да бар һәм шөгыльләнергә буладыр. Ә менә Казанда гадәттә менә бу төпкө җыела иде бит. Һәм Альберт, килешәсең микән? Шуннан да шартлар тудыру буенча хәзер ниндидер чикләүләр юк дип әйтә аласызмы? Менә Казанда гына түгел, башка районнарда безнең бит инде шул ук мәсәлән Бөгелмәгә бассейн кайтардылар мәсәлән дөнья чемпионатыннан соң. Менә шундый эшләр алар киләчәктә безнең спортчылар санын арттырырга ярдәм итәрме? Әлбәттә, 2005 елдан белән чагыштырып караганда 1,5 тапкыр безнең спорт объектлары үсте, аның саны үсте, аның сыйфаты үсте. Бу аның белән параллель безнең Идел буе университет тренерларына әзерли. Әлбәттә, яңа шартлар спортсменнарның туу, үсү өчен бик күп роль уйный. Һәм без инде көтәбез, безнең Алла бирсә алда яңа чемпионнар булыр дип. Булыр дип әйе, тренерлар үсү турында да әйттеләр. Шуннан да тренерларны әзерләү буенча нинди эш алып барасыз? Аерым спортчылар гына түгел бит әле монда кадрлар мәсьәләсендә тренерлар да беренче планга чыга. Әйе, безнең хәзерге минутта миссиябыз шул, максатыбыз шул, профессионал, югары профессиональ кадрлар әзерләү төрле спорт төрләре буенча. Һәрбер безнең университет һәрбер спортчы укучыбыз артыннан күзәтә. Аларны барысы белән, аларның нәтиҗәләре белән, уңышлары белән горурлана һәм шул ук вакытта хезмәттәшлеккә әзер. Монда шуннан да бит кемдер инде балачактан инде спорт төре белән шөгыльләнә икән. Монда Олимпия уеннарында хәзер бит әле яңа инде альтернатив, шул ук велоспорт, BMX төрләре барлыкка килә. Кышкысында тагын да инде яңа төрләр күп анда. Менә укытып кына Олимпия чемпионы ясап буламы? Әллә бу шуннан да инде сәләт талант булырга тиешме кешедә? Әлбәттә, сәләттә, укытуда берәйберне һаман мин инде Марат Масуш бәлки әйтергә дип үткән идем. Без менә бу чемпионнар аларны спорт залларда өйрәтеп, яхшы тренерлар белән әзерләми Марат Масуш, сез бит яхшы беләсезме? Бу әле бу алар җыелма командага чакырыла тиеш. Лобби мәсьәләсе бар. Андый мәсьәлә бар. Һәм гомумән теге яки бу федерациянең дөньядагы спорт мәйдандагы урыны, фармацевтика, Россия спортын ничә еллар менә хәзер үзгәртеп кору чоры кичерә. Менә бу ВАДА мәсьәләләр килеп кушылгач ул кичәйеп битте. Моны кайбер спорт төрләре бик яхшы аңлый. Шунда элеккечә яшәп булмый, совет заманындагы мирасны бетереп, инде яңасын төзи башларга вакыт иде. Кемдер шуны аңламый, әмма кайберләре бар шундый спорт төрләре менә теге начар киер малайлар була, бит син ачуланасың, ул һаман пишмакка барады, һаман телен күрсәтеп тора. Менә мине яратмасагыз, яратмагыз, мин шулай эшлим. Шундый кешеләр дә бар, менә теге бренди зур спорт чарасы башласа, менә безне яратмыйлар инде, без чөнки көчле, безне шуңа яратмыйлар, менә шунда кирләнүчеләр дә бар. Менә шул мәсьәләләр бөтенесе бергә хәл ителгән чиракта гына чемпионнар үсеп чыгачак. Анлар Марат Масур, сез мине килешүсез икән, бер шундыйрак фикер килә минем башка кайчак. Без бик күп спорт төрләрен үстерәбез Татарстанда. Бар бит шундый өлкәләр, мәсәлән, Кавказ, алар өлкәләр, алар күбрәк көрәш, бокс, шул тирәдә йөрәйме? Шул Удмуртиядә мәсәлән биатлон, чаңгы йөгерү. Без бөтенесен үстерәбез дә, әлбәттә ул теге халыкны физик культура ягыннан тәрбияләүгә бик зур өлеш кертә. Яхшы теге сайлап алу мөмкинлеге бар дип әйтәм. Икенче яктан, бәлки менә шул айрым спорт төрләренә теге базовый дип әйтәбез бит. Шуларга күбрәк басым биреп, һәм яхшырак сыйфатлырак товар, штучный товар әзерләсәк дөрес булмас микән? Әйе, Марат Масур җавап бирсен әле. Ул андый эш, андый сорау бар, андый бәхәс гел бара. Һәм менә андый базовый спортлар дип әйткәнчә, инде 10 елдан, менә 11 ел инде андый положение бар.
Біздің республикада базовый түрлер бар. Қазір әйте алмайм, бір 20-леп түр әздептейді болмай. Бірінші ширатта шуларға иқтибар, шуларға бүтін ярдем, мүмкінлік, шартлар ұйыштыралар, қолғанлары теге икенче ширатта деп әйтик. Мәләкен қолғаны бит ұлтағын 100-ден артық спорт түрі. Алар әйтәләр, нишләп біз икенче ширатта? Бізде шундук балалар, бізде де шундук яшьләр аларын шөгыльләнәсе килә шулай ук. Нишләп безгә менә шундый безнең дәрәҗә кимерәк дип. Аны андый бәхәс бара гел, но син әйткән сүзләрдә минемчә дөрестлек бар, но ул яктан менә инде 10 ел шундый эш алып барган. Һәм башка юнәлештә уйларга кирәктер. Инде күп сүзләр йөргән иде. Бу тапшыруда да андый сорау бирик. Альберт Кадыр, бәлки, шунда Казан бүген әзерме Олимпия уеннарын кабул итәргә? Бәлки 10 елдан булсынмы, ул 20 елдан булсынмы? Казан, әлбәттә, һәр чак әзер. Нинди генә уровеньда булмасын, ярышлар без үткәрергә әзер. Инфраструктура безнең бар. Владимир Александрович әйткәнчә, инде безнең велотрек кына җитми, калганнары безнең Казанда бар. Димәк, әзерләнергә буладыр. Зилә, син ниндирәк планнар хәзер? Инде шөгыльләнә башладыңмы? Әлегә ял итәсеңме? Киләсе Олимпия уеннарына инде хәзердән үк юлны ясый башладыңмы? Хәзерге вакытта соревнованиялар башлана. Хәзер инде чемпионат России үтәчәк Мәскәүдә. Аннан соң финал Кубков мира булачак Азербайҗанда булса. Аннан соң күрербез, аннан соң безнең октябрь айы отдых месяц була инде. Ял итү инде аннары эш башланадыр. Аннан соң эш башлана. Синада гомумән Татарстанның менә бу стендка ату буенча төренә дә уңышлар теләп калабыз. Шуннан да безнең әлеге төр инде төп медальләр белән бәйле тарихка күз салсак та инде һәр вакыт безнең иң көчле спортчылар, бигрәк тә безнең регионда, нәкъ менә әлеге төрдән сәй, сиңа да уңышлар теләп калабыз, чөнки әйткәнебезчә, әле алдагы Олимпия уеннарында да катнашырга ясың. Радик, киләчәген ничек күрәсең син шулай ук Татарстан спортчыларының Олимпия уеннарында гомумән безгә ниндидер дәрәҗәләр һәм ниндидер максатлар куярга кирәкме Олимпия уеннарына барганда? Максатлар куярга кирәк һәм күбрәк бераз гына искәрәк китеп, планканы искәрәк күтәреп, менә безнең Алмаз әфәнде әйтте, тренерлар чыга, спортчылар чыга дип. Ләкин безнең һаман зарлану бар, тренерларның хезмәт хакы буенча да проблемалар җитәрлек. Аннан соң менә шул ук авиалиниялар белән килеп чыккан спортчыларыбызны яклый алмыйбыз, әле никадәр генә тырышсак та, менә хөкүмәт дәрәҗәсендә дә үзгәрешләр кертәсе иде, Илнар фикер белән килешәм. Монда тулым сәясәтне алырга кирәктер, чөнки андый хәлләрлектән бар иде бит. Шул ук Немовлар, Хоркинларны искә алдык. Алар вакытында алган дип бәхәсләр туа иде, һәм аларны бәлки ничектер тиз арада гына һәм бер Олимпия кысаларын уеннары кысаларында гына хәл итеп булмыйдыр. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Марат Мансурович, менә бу Токиодагы Олимпия уеннарының нәтиҗәләрен билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора? Минемчә, таяну ноктасы монда шул, менә Олимпиада башланыр алдыннан бик күп бәхәсләр бар. Барырга кирәкме, нәтиҗәләрен сорарга кирәк. Барырга кирәк, аңар юкмы? Безнең спортчыларга барырга кирәкме, флагсыз, гимнсыз. Һәм мин теге андары гына белеп алдым, бик аптырадым. Андый фикер йөрткәннәр бик күп кеше булган. Һәм менә мин ышанам, шушы Олимпиада узгач, ул кешеләрнең күбесе фикерләрен уздыргандыр, үзгәрткәндер. Чөнки безнең спортчылар күрсәтте, менә ничек кыссалар да, нинди авырлыклар булса да, безнең спортчылар, безнең гражданнар, бездә тәрбияләнгән, алар сынмый, алар буйсынмый, алар үзләренең булдыклыгын күрсәтә һәм менә шундый зур урыннарга ия була. Шуңа күрә алар теге кулларын күтәрмичә үзләренең эшләрен күрсәтеп, үзләренең булганлыгын күрсәттеләр. Шуңа күрә таяну ноктасы шунда, без үзебез аңлаганча әнә шундый провокацияларга карамыйча, буйсынмыйча, үзебезнең эшне алып барырга тиеш. Спорт юнәлешендә дә, башкаларда да һәм әнә актыктан без җиңүгә
Ирешәчәкбез, чыннан да. Чыннан да шулай. Димәк, киләсе Олимпия уеннары 3 елдан тагын Франциянең Париж шәһәрендә узачак. Татарстан спортчылары сон ягыннан да, сыйфат ягыннан да уңышлы чыгыш ясасын дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.